Танышулары менә шулай диярлек эскәмиядә була. Алык иге килгәч бер-берсен ошатып, бергә булырга сүз бирәләр. Әлегә антка Вәлиуллиннар 73 ел тугры. Элек кич утыру иде бит, шунда ташын танышып китеп, армиягә кадәр уйлап кызыбыз бар. 3 ел ярым армиядә служить итеп кайттым. 47 елны 2 майында yazılıştık. Şundan beri de yaşadık Allah'a şükür. 6 bala taptım. Evi, babay, koytup turgan apa var, onun kızı var, şılta çıkmadı yurtımızdan. Тату яшәмәсәм шуның кадәр тарып булмый инде шушы кадәр. Икесе дә бер авылдан булып, яшьтән бер-берсен белеп үсәләр. Шаккатырлык туйлар, йөзләгән кунаклар, истәл тулы сый-нигъмәт тә булмый торган вакытта яшәләр. Шуңа да карамастан, бүген Вәлиуллиннар районның иң нык гаиләсе. Вәлиуллиннар гаиләсе Бикүле авылы өчен, халкы өчен үрнәк гаилә. Алар хезмәт белән тормыш алып барып, аныклар, балалар тәрбияләп, тормышларының ямен табалар һәм һәрбер авылдашларга үрнәк булып торалар. 60 ел бергә торган 4 гаилә һәм 50 елдан ары 25 гаилә бар. Бүген икесе дә 90-нан узган. Авыл аксакалы һәм ак әбисе киленнәре Гөлсәрия уллары Гомәр тәрбиясендә. 2 гаилә булып яшәүләренә 43 ел. Гаиләне тату яшәткән сыйфат сабырлык. Кайнаган вакытларда беребезгә беребез юл бирә белдек, беребезне беребез гафу итә белдек. Шулай итеп матур гына яшәдек гомер буе эшләп, үз кешебез белән бөтен нәрсәне эшләп, Аллага шөкер, матур гына тормыш итеп ятабыз бүгенге көннәрдә дә. Менә әле алар оныкларның гына түгел, оныкчыкларның туйларында да йөрергә әле якынайып киләр инде, балалар җиткән, йөрерләр дип ышанабыз инде. Сабыр булдылар. Булыштылар, безне эштә кайтканда, кайткач ашарга пешкән тирләр караган. 9 ынык 20-дән артык ыныкчык. Вәлиуллиннарның төп байлыклары шул. Әтиянигә рәхмәт. Алар һәр вакыт ачык йөзле булды, һәр бер кешегә ачуланышмадылар. Минем балаларымны хәтле үстерештеләр. Авырчаклары да бар, шулай бик зур рәхмәт аларга. Миңа хәтле булыштылар. Балаларымны карап ишесенде. Аллага шөкер, хәттер башта яшәйбез. Allah'a şükür. Hazır balalarında ermәгән төшкә дә утыртмыйлар. Гаилә кыйммәтләре саклана һәм буыннан буынга тапшырыла. Вәлиуллиннар белән саубуллашканда, алар нигезеннән әле тагы бик күп нык һәм тату гаиләләр үсеп чыгар дигән нәтиҗә ясадык без.